Татар җәмәгатьчелеге Татарстанның халык артисты Раушания Юкачеваны соңгы юлга озатты. Хушлашу мәрәсиме Галиәскәр Камал исемендәге театр фойесында узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Халкыбызның сөйкеле артисткасы, Татарстанның халык артисткасы Раушания Юкачеваның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге саклана. Раушания Юкачева 1959 елның 18 февралендә Питрәч районы Күн авылында туган. Казан театр училищесын тәмамлагач, ул Әлмәт театрында эшли башлый. 1983 елда Камал театрына күчә. Раушания кебек көчле рухлы кешеләр бик сирәк. Ул инде йөрәгенә 2 операция кичергән кеше, әгәр дә аның урында башка берәү булса, бу гомерен яши алмас иде. Чөнки мин аны үзенең диагнозына карата яхшы озак яшәде дип уйлыйм. Ул кешедән үзен ким дип яшәмәде, ул көчле кешеләрдән көчле булып яшәде. Театрның бүгенге репертуарында зур уңыш белән барган Гыргыри кияүләрендә Кәтернә, Ак калфагым төшердем кулдан спектаклендә Клара Измайлова, Исәнмесездә Хәнифә рольләре аның иҗат биографиясендә генә түгел, татар театр сәнгате тарихы битләрендә дә күренекле урын алган гүзәл образлар булды. Раушания безнең театр дөньясында бик зур эш эшләде. Менә дигән артистка yaşağında tüm rollerde oynadı. Zülfiye'de mesela Zülfiye, bir spektakl var idi. Şemsi Kamer'da Şemsi Kamer. Галиәскәр Камалның бәхетсез егетендә Гайни, Асыгай Нулина белән бергә уйнадылар. Һәм ул бик актив, ялкынланып яшәде, эшләде, оештыру сәләте көчле иде. Аны кулланды. Мин аңа карый идем дә, сокланам да, гаҗәпләнә дә идем. Раушания Юкачева үзе васит итеп калдырганча, туган ягы Питрәч районының Күн авылында җирләнде. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.